Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр, бәйрәмгә килгән газиз кунаклар. Минем кулымда Буа районы, Иске Суыксу авылында туып үскән, бүгенге көндә Мәскәү өлкәсе, Щелково шәһәрендә яшәүче Әлфия Шәмсетдинованың Бер учка сыя дигән дөнья китабы. Һәр язучының, шагыйрьнең үз укучысы бар. Әлфиянең дә үз укучысы табылуына иманыбыз камил. Аның шигырьләрендә туган ягын сагыну, әнисенә, кардәшләренә, иренә, балаларына булган чиксез мәхәббәте ята. Бер учка сыя дигән шигырьләр җыентыгы һәрбер кеше күңеленә хуш килер дип уйлыйм. Тәүге эзем калган синдә, тәүге җирем, изге җирем дип башланып китә туган ягы, әнисенә багышланган бүлек. Әйдәгез әле Әлфия ханымның шигырьләренә сүз бирик. Сагыш. 15 яшьтән синнән китеп бардым чит җирләргә, туган авылым. Язмышларым синнән аерса да, мин еш кайтам сине сагынып. Сагынам мин газиз әниемне, Дус-туганнарымны юксынам. Кара туфрагыңда якын синең, Андый җирләр башка юк сыман. Кайчан гына кайтып керсәм дә мин, Каршы ала газиз туган як. Тик Урамнар никтер бушаганнар, Ә исемдә шаулы бала чак. Мәшәкатьсез сабый көннәр минем калган инде ерак-еракта, Күренмиләр хәтта әбиләр дә капка төпләрендә, тыкрыкта. Ник күренми шаян бала-чага, Тып-тын калган безнең урамнар. Елга буйларында уйнап үстек, Ятим хәзер безнең ул таулар. Безнең урам шундый матур иде, Елга асты ямь-яшел чирәм. Кайткан саен үзәгем өзелә, Пошаманга төшәм, анда ләм. Бәхетеңне тапсаң, Аннан ләззәт алсаң, барысы да әни теләге. Балам, бәгърем диеп, йокысыз төннәрдә аның сиңа саулык теләве. Яшәү дәверендә данга син ирешсәң, әгәр кешеләргә шатлык син өләшсәң, әгәр инде җирдә синең эзең калса, Болар барысы да әниеңнең күкрәк сөтеннән. Әлфия ханымның күп кенә шигырьләренә җырлар да иҗат ителгән. Алар музыкант, композитор Рафинат Сәлахов белән бергәләп шактый җыр иҗат иткәннәр. Хәзер яңа гына табадан төшкән җыр тәкъдим итәбез. Әнием киңәшләре. Баянда Рафинат Сәлахов, җырны популяр җырчы Сиринә Зәйнетдинова башкара. Яши алсаң иде тормышыңда, Ялган ялгышларга бармый, Бәхет бирә һәм бәхетле булып, Үткәннәргә бер дә карамый. Бәхет бирә һәм бәхетле булып, Үткәннәргә бер дә карамый. Тормыш юлын җырлап үтсәң иде, Узмасын тик юкка көнләшеп, Яшәү матур. Яшәү шундый матур, якыннарга сөю өләшеп. Яши алсаң иде тормышыңда Ялган ялгышларга булмый Бәхет бирә һәм бәхетле булыр Үткәннәргә бер дә карамый. Бәхет бирә һәм бәхетле булыр. Үткәннәргә бер дә карамый. Үткәннәргә бер дә карамый. Әллә инде әлиф хәрефеннән башланганга синең исемен, динем, телем диеп януыңны җырларыңдан күрәм мин синең. Син бит минем иң яраткан кешем, Күрше апамның тәүге җимеше. Игелекләр белән тулы синең йөрәгеңнең һәрбер тибеше. Зур калага китеп югалмадың. Юлың туры, иман юлында. Хисләреңне салдың шигыреңә һәм китабың бүген кулыңда. Балаларың туган телне белә. Өйрәтәсен дингә, догага. Һич югалмас телем, шундый тырыш Әлфияләр күбрәк булганда. Бу шигырь Әлфия ханымның күршесе, танылган шагыйрә Динә Камалетдинованыкы. Хәзер без менә шушы шигырь багышланган шагыйрәне Әлфия Шәмсетдинованың үзен сәхнәгә чакырыйк. Бая без аны күрә алмадык. Әйдә, Әлфия, рәхим ит сәхнәгә. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, туганнарым, дусларым, классташларым, авылдашларым. Мин сезгә үземнең Мәскәү өлкәсендә, Щелково шәһәрендәге татарлардан Кайнар сәламнәремне китердем Мәскәү өлкәсе татарларыннан. Һәм бүген менә шушы Казанның нәкъ уртасындагы мәртәбәле залларның берсендә минем дусларым ярдәмендә конгресс, Бөтендөнья конгресс, татар конгрессы ярдәмендә шушы минем китабымны тәкъдир итү кичәсе үткәрелүе белән мин үземне, әлбәттә, бик бәхетле итеп хис итәм. Мин гомумән дә бик бәхетле кеше, мин үземне бәхетле кеше дип һәрвакытта да әйтәм. Илһам килгән шундый чагым иде. Шигырь яздым бер дә туктамый. Ай, гафу итегез. Дулкынланам. Илһам килгән шундый чагым иде, Шигырь яздым бер дә туктамый. Яратам мин андый мизгелләрне, Язам төннәр буе йокламый. Мин шагыйрь дә, язучы да түгел, Камил түгел бәлки шигырем дә. Дөрес итеп шигырь язар өчен Җитеп бетми минем белемем дә. Шагыйрьләрнең шигырьләрен укып, Җан рәхәте алам. Күңелгә омтыламын дөнья, кешелекнең бөтен матурлыгын күрергә. Менә шушы шигырь юлларында әйткәнчә, үземне мин шагыйрә дип тә санамыйм. Ләкин дулкын бик бәхетле минутларымда да, көенечле минутларымда да, Шулай илһамнар килгән минутларымда да мин кулыма каләм алып, шигырьләр язарга бик яратам, ул минем инде яраткан шөгылем. Беренче итеп мине, миңа менә бу китапны Бер учка сыя дөнья дип аталган беренче тәүге китабымны чыгарырга Динә апа Камалтдинова әйткән иде. Аннан соң инде Равил абый Рахманилов бик каты ярдәм бирде. Ул минем белән ике-өч сәгать эчендә Мин институтны укып бетереп чыккан кебек булдым, наверное. Шулкадәр ул миңа аңлатты, белмим. Мин шуннан соң бик каты язган шигырьләрем үземә дә ошый башлады. Шуңа күрә инде вот дусларым да, туганнарым да сорагач, менә шушы китабым дөньяга килде минем. Тормыш иптәше Фирдүс әфәнде. Әлфия Шәмсетдинова. Әлфиянең дини, дини темаларга язылган шигырьләре күңел түренә үтеп керә. Ул үзе дә намазга баскан кеше һәм ул бу тема аның өчен бик якын. Мәскәү өлкәсе, Мәскәү шәһәрендә булган төрле чараларда ул бик актив катнаша. Һәм аның менә шигырьләр китабында беренче бүлек болай дип башланып китә. Аллаһыдан куркып яшәр өчен сөю кирәк аны иң элек. Бала чактан шуны белсә кеше, гомер буе күрер игелек дип язып яза ул китабында. Һәм менә бүгенге дини теманы дәвам итеп, сәхнәгә Кәүсәрия фольклор ансамблен чакырабыз. Ансамбльнең сәнгать җитәкчесе Заһидә Зайнетдинова. Мәгъсүмә әбиемнең якты истәлегенә багышлана. Намуслы бул, балам. Бу дөньяда кешеләргә булсын җылы сүзең. Авырлыклар килсә, көтмәгәндә сабыр бул син, кирәк чакта түзем. Эшләгәнең кеше өчен булса, Өйрәнәсең эшне үзең өчен. Әбиемнең әйткән шул сүзләрен оныкларга әйтәм бүген үзем. Хезмәтеңнән игелек күрерсең, хәләл булсын эшең кайда да. Мәрхәмәтле булып яшә, балам, кунак кына без бу дөньяда. Бер бер кич көне.